Исәнмесез безнең кадерле моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары. Без бүген сандыгыбызның иң төбендә булган, иң почмагында булган музыка уен коралы белән таныштырачакбыз. Инде аныңчы таныштырганчы әйтеп итәсем килә, безнең сәхифәдә татар халкының гына музыка уен кораллары түгел, татар халкына якын булган төрки тугандашларының музыка уен кораллары белән дә танышып китәбез. Бүген шуларның берсе, бу уен коралы Дошполур дип атала. Без беләбез, Сайын Алтай регионында Тыва дигән республика бар. Менә шул Тыва дигән республикада бик кызыклы традицияләр сакланган һәм дә инде музыка уен кораллары шуларның берсе Дошполур. Дошполур безнең думбра музыка уен коралына тиңдәш якын туганы була. Ул шулай ук 2-3 кыллы, сирәгрәк 4 кыллы музыка уен коралы. Гадәттәгечә мондай уен коралы 4 почмаклы трапеция формасында була. Өске һәм аскы ягы кәҗә терисеннән тарттырылган булса, ладлары булмый. Скрипка, лады шикелле музыкантлар үзләре көйне эзләп табалар. Инде икенче формада дошполурлар очрый. Мондай дошполурлар була бөергә охшаш. Күз алдыгызга китерегез биргә. Аның өске ягы йылан терисеннән тарттыралар. Каягыт шулай ук кәҗә терисеннән тарттыралар. Мондай уен коралларының ладлары була. Күрәсезме? Никадәр күбрәк халык булган саен шул хәтлек төрле традициялар була. Шул кадәр төрле музыка уен кораллары була. Мондай уен коралларын ясыйлар Сибир якларында үсә. Карагай агачлары, лиственница дибез. Шулай ук эрбет агачыннан, сирәгрәк нарат, шыршы агачларыннан ясыйлар. Һәм дә шушы уен коралларында ширтеп уйный торган булалар. Бу инде ширтмә кыллы музыка уен кораллары семьялыгына керә. Инде шушы сүздән күчик әкренләп музыкага. Бездә бүген кунакта безгә Татарстанга Тыва республикасыннан килгән музыкант шәхес, ул консерваториядә укыды һәм үзенең белемен, композитор белемен, музыкант белемен безнең музыкантларга тарата. Ул төрле Тыва традицияларына өйрәтә, музыка уен коралларында уйнарга өйрәтә безнең Татарстан музыкантларын. Ул аның исеме Сугдер Лудуп. Ул бездә бүген кунакта һәм безгә Дошполур дигән музыка уен коралында уйнап күрсәтер. Сугдер, рәхмәт. Ничек сезгә тамашачыларыбыз? Сугдерның уйнау ошадымы? Әйе, чыннан да безнең борынгы төрки һәм Тыва халкының ниндидер уртаклыгы сизелеп тора. Киләчәктә дә Сугдер ала бирсә, үзенең традицион музыка уен коралларында уйнауны дәвам итәр. Алар күп. Әле үзенең җыр таланты белән дә, композитор таланты белән дә Сугдер безне сөендерер. Бүгенгә без сәхифәбезне төгәллибез
Һәм киләсе очрашулар кадәр мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.